Қазанның Акбарс күреш сарайында жейгі Манзара спорт музыкаль бәйгесі узды. Абсолют батыр болып күреш бойынша Россияның спорт ұстасы Булат Мусин қалды. 100 000 көлемінде ақшалата приз білән бүләкленді. Шувашиядан Ринас Садаров, Лайыштан Муса Галлямов үз өлшемләрендә жеңіп шықты. Призлы урыннарны алған күреш ұсталарына призлар тапшырылды. Biz бегенде сағанып иске алабыз. 10 август күндәрендә элек Татарстанда районнар арасында үзәк стадионда спартакиада ярышлары үтәдер. Һәм шуның иң үзәгендә булып торадыр безнең татар көрәше. Һәм бүгенге көндә менә шуны кайтару йөзеннән дә һәм республикада бүтән спорт төрләре белән бергә көрәш бәйгесе үткәрүгә дигән фикер килде. Biz элек район батырларына җыган булсак, хәзер инде төрле үлчәү берәмлекләрендә җиңүче калган 5-10лыкка кергән кичле егетләрне җыябыз. Монда гади генә теге ярышка килгән кебек килеп булмый. Шуңа күрә иң асыллар, иң ныклары әйтик инде естественный отбор узган егетләр монда.